Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Ләйсән Галиева, исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәттә агачны бергә коткарыйк акциясе узды. Йөгерү һәм ат чабышлары сезонын яптылар. Яшел фитнес проектының җәйге сезоны тәмамланды. Колабызда 14-нче тапкыр агачны бергә коткарыйк акциясе узды. Әлмәтлеләр иртәдән үк экология һәм төзекләндерү департаменты каршына килеп, макулатураны үсентегә алыштыра алды. Экологик чарада Лина Хасаншин да булып кайтты. Ел сайын яз һәм көз көне Әлмәт шәһәре һәм районы халкы макулатура алып килеп үсентегә алыштыра. Нәкъ бу вакытта утыртылган агач үсентесе яхшы үсеп китә дип белгечләр. Кешеләре алып киләләр макулатура 10 килограмм и бер агач алалар. Килгән кеше сораган әйберсен алып китә. Без отказывать итмибез бер кешегә дә. Алып килсәләр дә буш кул белән бер кешене дә җибәрмибез инде. Экологик чараның максаты яшеллекне үстерүгә җаваплы караш тәрбияләү. Сарман районы Лешотамак мәктәбендә булдырылган эко-мәрхәмәт хәрәкәте активистлары да макулатура тапшыручылар арасында. Бу көндә ул безнең гаилә, ул безнең киңәш, ул безнең укытучылар һәм без һәм үзебез. Эко-мәрхәмәттә без елгаларның суларын чистартабыз, мусор җыябыз, агачларны күп итеп утыртабыз, эко-акцияләрдә катнашабыз. Икенчел чимал кабул итү традицион булуга карамастан беренче тапкыр катнашучылар да очрый. Мы узнали про акцию из соцсетей, и сын очень сильно... Социаль шелтердән акция хакында белдек. Улым кызыксынды, макулатура җыйды һәм 50 килограмм макулатура алып килдек. Хәзер үсентегә алыштырачакбыз. Обещают нам саженцы посадить на своем участке. Как раз таки Тимур будет у нас за ними ухаживать. 40 килограмм сдали макулатуру, собрали в течение года. Взяли вот яблони сорта зимние и ранние. Агачны бергә сакларга теләүчеләр шулай ук пластик шешә, батарейкалар да тапшырды. Акциянең беренче сәгатендә үк 2 тоннага якын макулатура кабул ителде. Әти-әниләре макулатура тапшырган вакытта балалар шәһәребезнең танылган йөрәген капкачлар белән тутырды. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Өлкәннәр 10 көнлеге төгәлләнде, әмма халыкара өлкәннәр көненә багышланган чаралар дәвам итә. Бөгелмәдә энергетик стадионында 60 яшьтән узган кешеләр өчен ярышлар оештырылды. Анда теләге булган һәркем катнаша алды. Тулырак Айгөл Шәрәфиевадан. Бөгелмәнең өлкән буыны һәрвакыт сәламәт яшәү рәвеше өчен. Моны расларга да күп сорап тормыйлар. Халыкара өлкәннәр көне кысаларында узучы ярышларга ашкынып килгәннәр. Сәламләү сүзе белән ярышларда катнашучылар алдында башкарма комитет хезмәткәрләре чыгыш ясады. Алар өлкән яшьтәге бөгелмәләрне бәйрәм белән кутладылар һәм спорт ветераннарына рәхмәт хатлары һәм кыйммәтле бүләкләр тапшырдылар. У нас сегодня традиционное мероприятие. Это посвящается серебряным спортсменам нашим. Декада идет пожилых людей. Вот в честь этого мы организовали это мероприятие. Сегодня будут у нас несколько дисциплин, такие как скандинавская ходьба, пешая ходьба, стрельба из электронного орудия, дартс. Спартакиадада 60-тан артык кеше катнашты. Өлкән яшьтәге кешеләргә ГТО нормативларын үтәүдә үз көчләрен сынап карарга тәкъдим ителде. Ярышларда һәр катнашучы үзенең физик әзерлеген күрсәтте. Я сюда пришла посмотреть новый стадион. Потому что вся моя жизнь, можно сказать, прошла на этом стадионе. Я его помню с первого кирпичика. Я здесь помню каждого футболиста нашей футбольной команды, которые занимали призовые места. И будучи первым секретарем горкома комсомола города, мы над этой футбольной командой шефствовали. И я хочу сказать, я добрым словом вспоминаю каждого футболиста этой нашей прекрасной богоминской команды. И с другой стороны, я пришла просто померить свои силы и увидеть старшее поколение спортсменов, с которыми мне приходилось встречаться, работать и дружить даже. Спартакиада бөгелмәләргә күңел күтәренкелеге һәм яхшы кәеф бирде. Өлкән яшьтәге кешеләр үзләренә тиңнәр юклыгын тагын бер кат күрсәтте һәм ГТО нормаларының озын гомерлеккә юл булуын исбатлады. Да, всегда готов к труду и обороне. Люблю акробатику, люблю гимнастику, люблю танцы спортивные, различные. Ну и вообще
Все виды спорта меня привлекают. ГТО сдавала, стреляла, и ползала, и прыгала. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйеткулов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясы. Кешүшатның Рангоу тренировка пунктының ипподромында от спорты бойынша төп вакыйга йөгерү һәм от чабышлары сезонын ябу булды. Йөгерү сезонын ябу өчен 60-тан артык катнашучы җыелды. Ярышларда Алия Бәйрәмалова да булып кайтты. Хәмит ага ярышларга гаиләсе белән килгән. Аларның бердән-бер фавориты бар. Менә пони безнең кызына ниде? Мужева Евгений. Biz birgelep şunu поддержать ettirek kildiğin birgelep evi bilen. Biz kulay tilep turabız, Allah tilese biz aytamiz. Vallahi birinci urununa olsun indi dip Allah Teala. Ярышларда 13 старт уйнатылды. Мәсәлән, чемпион Ойгыр призына йөгерү. Ул үзенең йөгерү карьерасын инде тәҗрибәле мастер җайда Геннадий Большаков җитәкчелегендә башлый. Лошадь легендарная, оказалась очень поздний, то есть бегал до позднего возраста, до 12 лет. И последний год, когда он бежал в Казанском ипподроме на 1800, установил рекорд на 1800. В таком возрасте был вообще, были все в шоке, в приятном. Тогда еще все писали, что чемпион вернулся. Мастер жаке Николай Ухванов от спортына болашактан гашык була. 2005 елдан бирле профессиональ рәвештә шөгыльләнә. Ул Татарстанда туган тукымлы атлар арасында чабышларда җиңү яулады. Аның сүзләренчә, нәрсәгә дә булса ирешү өчен ныклап тырышырга кирәк. Рабочий день, конечно, не сладкий, приходится вставать летом 4 утра. Эш көне әлбәттә татлы түгел. Җәй иртәнге 4-тә торырга туры килә. Көзгә якынрак инде 5-тә 6-да торырга да мөмкин. Кич белән без шулай ук кояш әле балкып торганда атлар белән йөрергә киләбез. Стабильно, можно сказать. Вечером также приходим, пока солнце еще как бы светит, чтобы лошадей пошагать, погулять. Ярышларда Татарстан спортчылары шулай ук Оренбург өлкәсеннән һәм Мари Республикасыннан кунаклар катнашты. Алар юртаклы, татар, орел, токымлы юртак атлар. Шулай ук понida 2 старт булды. Соңгылары арасында Мельников Яна да бар. Ул от спорты белән 2 ел шөгыльләнә. Бу вакыт эчендә күп кенә бүләкләр алырга өлгергән. У меня 3-е место, 2 третьих места и 2 первых. Сначала школа, конечно, потом уже в 2 в час идем в конюшню готовиться. Яна үзенең аты белән Шотланд токымлы пони өчен чабышларда җиңү яулады. Көннең төп бүләген Татнефть кубогын Шелби Лок Ойгыры отты. Аны халыкара класслы мастер җайдак Эдуард Большаков җитәкләде. Шелби Лок и Большаков Эдуард. Поздравляем победителей! Нефтчеләр от спорты мәктәпләрен төзеп һәм финанслаганда от спортына масса күләм характер бирә алдылар. Һәм бу искиткеч һәм файдалы эш белән йөзләгән балалар һәм яшьләр мавыктылар. Алия Бәйрәмалова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына май айыннан Әлмәттә яшел фитнес проекты теләге булган һәркем өчен бушлай тренировкалар үткәрде. 3 зур фестивальдә оештырылды. Соңгысы узган елларда үтте. Җәйге сезонны ябу турында тулырак киләсе сюжетта. Якшәмбе иртәсендә шәһәр паркына проектта катнашучылар җыелды. Чараның башында барысында проектның башкаручы директоры Александр Месенева рәсми чыгышы белән сәламләде. Хотелось бы более тепло поблагодарить вас, что уже 8-й сезон вы остаетесь верны проекту, вы присоединяетесь к нам вновь. Хочется выразить свою благодарность как тренерам проекта, без которых действительно ничего бы не было. То есть вы движущая сила, вы лидеры, и за вами дальше тянутся участники. Яшел фитнес федераль социаль спорт проекты. Ачык һавада бушлай тренировкалар 45 регионда уза. Әлмәтлеләр яратып өлгергән проект калабызда 8 ел эшли. Бик ушый, бик әйбәт, тренерыбыз бигрәк әйбәт, прям с удовольствием киләбез шуны, особенно көн әйбәт булганда күп кеше җыелабыз, 100-гә хәтле Нәфисә әйтмешли. Көндә киләбез. Зур рәхмәт Рамия Камиловнага. Шул хәтле ответственный, безне шул хәтле безгә заряд бирә дә, без көне буе нарсын рәхәтләнеп йөрибез. Шатланып йөрибез. Проект тренировкалары белән дан тотканлыктан ябылу фестивальдә искәрмә түгел. Тренерлар тренировкаларга кереште. Моның өчен беренче булып сәхнәгә Лилия чыкты. Аңа Казаннан чакырылган кунак Александра кушылды. Алар бергә зумба үткәрделәр.
города Альметьев самые такие энергичные, активные, зажигательные за любую движуху, за какое-то движение, за какое-то новое мероприятие. Эстафетаны пилатес белән Лияна һәм аэробика белән Рәмия алды. Алар бу сезонны соңгы күнегүләр икәнен аңлыйлар һәм алар инде яратырга өлгергән катнашучылар белән аерылышуына моңсуланалар. Очень жаль, что заканчивается сезон зеленого фитнеса. Он был очень насыщенным, интересным. Были различные тренировки с профессиональными тренерами. Но теперь будем ждать нового сезона с нетерпением. Оештыручылар сезонга йомгак ясадылар һәм фестивальләрнең иң актив катнашучыларын, тренерларын һәм баш ярдәмчеләрен, волонтерларны бүләкләделәр. Фестиваль Ярат төркеме чыгышы белән тәмамланды. Яшел фитнесның 3-нче олы фестивале менә шулай җыр һәм бию белән тәмамланды. Моның белән әле тренировкалар тәмамланмый. Организаторлар кышкы сезонга да әзерләнә. Алия Байрамалова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылышта менә шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Алия Байрамалова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.